Хайырлы иртем, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. И җылысы. Түбән Камадагы 42-нче балалар бакчасы хезмәткәрләре махсус хәрби операциядә катнашучыларга токмаш әзерлиләр. Хәвеф-хәтәр адым сайын Актаныш районында яшь юл хәрәкәте инспекторлары район юхуди хезмәткәрләре белән берлектә балаларга автобуста йөрү кагыйдәләрен искәртте. Ансыз булмый, заманча техниканың берәр детале эштән чыкса, Вахит авылында Ринат янына йөгерәләр. Быел шын кыш килде дип әйтергә яратабыз. Ул салкын да, бик карлы да. Бу табигый хәл. Кыш шундый булырга тиеш. Халык сынамышларына карасак, февраль карсыз булса, кыры җәйгә дигәннәр. Кышның соңгы аенда кар яумаган көн юк диярлек. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәтләре бүген һава шартларының начараю турында кисәтә. Татарстанда җепшек кар, буран, җил көньяк көнчыгыштан уртача җилнең тизлеге секундына 13 метрга кадәр. Көндез һава температурасы 4 градус салкын. Юлларда кар көртләре, шуңа күрә ерак сәфәрдән тыелып тору яхшырак. Һава торышының кискен үзгәрешләре тагын бер проблеманы арттыра. Өй түбәләрендә кар өелде, сөңгеләр барлыкка килде. Аларны юк итү белән махсус хезмәтләр шөгыльләнә. Башка темаларга күчәбез. Татарстан кулланучылар җәмгыятенең Казандагы җитештерү комбинаты базасында яңа макарон фабрикасы эшли башлады. Завод көн сайын 5 тоннага кадәр макарон җитештерәчәк. Аны республика рәисе Рөстәм Миннеханов карады. Ул предприятиенең технологик линияларын, продукцияның төрләре белән танышты. Буларның барысы да турында тәфсилләп, җыелышта фикер алыштылар. Фабрикада көненә 5 тоннага якын макарон эшләнмәләрен чыгаралар. Тик бу әле башыгына. Гыйнвар аенда биредә яңа җитештерү башлап җибәргәннәр. Ул Татарстан кулланучылар берлегенең макарон эшләнмәләренә ихтыяҗын тулысынча тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ел саен райпо, кооперативлар һәм кибетләр 800 тоннага якын продукция сатып алырга әзер. Тагын 700 тоннасы республика сәүдә челтәрләренә җибәреләчәк. Беренче партия махсус хәрби операция сугышчыларына барып ирешкән инде. Разделана серьезная работа по оказанию гуманитарной помощи бойцам в зоне специальной военной операции и пострадавшему населению новых регионов России. Кооператоры перечислили 13,7 миллионов средств на приобретение товаров первой необходимости, оборудование, приспособление, средств защиты. Кооперативлар республика үсешендә мөһим роль уйный дип билгеләп үтте Рөстәм Миннеханов республиканың кулланучылар җәмгыятьләре һәм кооперативлары вәкилләре җыелышында. Алар авылларны кирәк-яраклар белән тәэмин итә. Биредә 135 автолавка 1000 ярымга якын авылга хезмәт күрсәтә. Замены потреб кооперации населения нету. Есть частичные решения, там какие-то бизнесы. Сегодня здесь проживает 934 тысячи человек населения. И, конечно же, они нуждаются в тех услугах, которые есть в городе. Стационар сәүдә үзәкләре ел сайын төзелә. Соңгы 3 елда 39 блок модульле кибет төзелгән. Быел тагын 9 объект кулланышка тапшырыласы. Бүген җитештерүчәнлекнең мөмкинлекләре бик зур дип билгеләп үтте Рөстәм Миннеханов. Татарстан 2 миллион тоннадан артык сөт җитештерә. Әмма әлегә барлык районнарда үз мөмкинлекләрен тулысынча файдаланмый. Здесь надо сделать выводы. Вот плохо выглядит по заготовкам Балтаси, Высокая гора, Менделеев, Снежинкамский район. Моннан тыш рейс йөкләмәсе буенча республикабызда кулланучылар кооперациясын үстерү өстендә программа эшләү планлаштырыла. Ул Мәскәүдәге форумда тәкъдим ителер дип көтелә. Миләүшә Мусина, Ралина Абрамова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Республикада махсус хәрби операциядә катнашучыларга төрле яклап ярдәм күрсәтү дәвам итә. Маскировка шелтәрләре үрү, оек башлар бәйләү, окоп шәмнәре ясау. Изге эшкә өлкәннәр белән бер рәттән балалар да кушыла. Түбән Кама районы халкы да күңел җылысын салып, алгы сызыкта булган хәрбиләргә ярдәм итә. Теманы Түбән Камадагы хәбәрчебез Альбина Валиева дәвам итә.
Шул камырларны җәйдек тә бергәләп токмаш кистек. Берәүләр камыр булса, икенчеләре киптереп тора, кисүчеләре дә тиз эшли. 42-нче балалар бакчасы хезмәткәрләре хәрбиләргә токмаш әзерлиләр. Монда һәркем йөрәк кушу буенча килә. Алгы сызыктагы солдатлар токмаш ашын аеруча сагыналар. Туган як җылысы кергән ризык аларны сөендерсен дигән теләктә коллектив. Җылы кулларыбыздан ясалган токмашларны ашарлар дигән теләктә калабыз. Без аларны сагынып көтәбез. Хатын-кызлар күңел җылысын кушып токмаш кисәләр, хәрбиләр өчен 50 тартма әзерләргә планлаштыралар. Бердән булганда эш җиңел бара ди алар. Моны өемнән алып килдем. Бала чагымда әбием белән бергәләшеп шушылай чыгара идек, менә әле дә исемә төшерә эшлим. Эшебез җайлырак булсын, тизрәк булсын дип уйлыйм. Солдатларга инде исәнлек, саулык, исән-сау үзләренең гаиләләренә урак катсыннар дип калабыз инде. Коллектив солдатларга кулларыннан килгәнчә ярдәм итә. Түбән Кама геройларына җылылык бүләк итик акциясендә катнашалар. Окоп шәмнәре ясар өчен банкалар җыялар. Әйтергә кирәк, 42-нче балалар бакчасына махсус хәрби операциядә катнашучы егетләрнең 4 баласы йөри. Әлеге гаиләләргә төрле яклап ярдәм күрсәтелә. Теләкләре бер: хәрбиләр туган якларына исән-сау әйләнеп кайтсын. Альбина Вәлиева, Рафал Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт сөгендә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Россия президентын сайлауның ачыклыгы өчен сәяси партияларда җавап бирә. Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы Гадел Россия партиясе белән Россия президентын сайлауда иҗтимагый күзәтүдә хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Мондый килешү тавыш бирү барышын төбәк һәм муниципаль дәрәҗәдә дә контрольдә тотырга мөмкинлек бирә. Исегезгә төшерәбез, президент сайлаулары 15 марттан 17 мартка кадәр уза. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге Татарстан парламенты делегациясе Беларусь Республикасында булып кайтты. Татарстан мәктәпләрендә парламент дәресләре башланды. Республикада 2030 елга кадәр Татарстан агросәнәгатен үстерү стратегиясе барлыкка килә. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге Татарстан парламенты делегациясенең Беларуська булуы. Депутатлар Минск башкарма комитеты һәм өлкә советы җитәкчеләре белән очрашты. Республиканың зур предприятиеләрендә булып, сәнәгать һәм закон чыгару өлкәләрендә тәҗрибә уртаклашты. Фәрит Мөхәммәтшин белән Наталья Якубицкая очрашуына нәкъ 1 ел узган. Минскны күрсәтеп, төрле өлкәләрдә эшләнмәләр белән уртаклаштылар. Тарихны саклау бүген төп бурычларның берсе. Аерым алганда, бу хакта Фәрит Мөхәммәтшинның Минск өлкә башкарма комитеты рәисе Александр Турчин белән очрашуында сөйләде. Шулай ук делегацияны башкаланың өлкә советында кабул иттеләр. 2022 елда Гродно шәһәрендә Татарстан һәм Минск өлкәсе парламент рәисләре хезмәттәшлек турында килешүне имзалаган иде. Ул үзара хезмәттәшлекнең парламент юнәлешен ныгытуга каралган. Сәүдә, икътисади партнерлыкка килгәндә, бүген ул иң югары дәрәҗәдә. Импорт линейкасында азык-төлек продуктларыннан тыш нигездә транспорт. Татарстанның агросәнәгатендә Беларусь тракторлары трактор паркының 60%-тан артыгын тәшкил итә. Ә Казан юлларында трамвай паркының 37% Беларусь трамвайлары. Это такой символ мужества, вдохновения. Я хочу вам его подарить. Татарстанның парламент делегациясе атаклы Белазыйда булды. Анда җир асты эшләре өчен машиналар, төягечләр җитештерелә. Завод карьер техникасы җитештерү буенча дөнья күләм әйдәп баручы 7 концерн исәбенә керә. И объем товарооборота большой, и много гуманитарных проектов, которые внедряются, и культурные связи хорошие. Поэтому мне очень приятно, что Фарид Хайруллович приехал с делегацией. Это здорово. Оценивая вот такие взаимоотношения такого субъекта Российской Федерации, как Республика Татарстан и Белоруссия, можно говорить, что они находятся на очень высоком уровне. Мы понимаем,
что с этой республикой, братской, союзной республикой, надо налаживать очень самые тесные связи по всем направлениям, возможным для контакта, для совместной работы. Этому способствует Борис Вячеславович Грызлов в качестве посла нашей страны. Татарстандаларны Беларусь Милли биотехнология корпорациясының инновацион проектлары белән таныштырдылар. Татарстан импортны алмаштыру кысаларында масштаблы проект төрле ихтыяҗлар өчен ашлыкны тирәнтен эшкәртүне күздә тота. Сәләгать күләмнәрендә мөгезле эретерлекләр, кошлар өчен балансланган катнаш азык, бодай глютены һәм крахмалны алу өчен 12 мөстәкыйль җитештерүне бердәм технологик чылбырга берләштерәләр. 2 көнлек очрашу барышында Татарстан һәм Минск өлкәсе тагын бер тапкыр үз максатларын раслады. Барлык өлкәләрдә хезмәттәшлек киңәйтелә. Республика мәктәпләрендә киләчәкне сайлыйбыз дигән парламент дәресләре башланды. Алар Россия һәм Татарстан сайлау системасы нигезләренә багышланган. Дәресләр алдыннан Фәрит Мөхәммәтшин парламент дәресләре әзерләүче педагоглар белән очрашты. То, что заложим молодым людям, то и пожнем. Не доглядели, просмотрели в семье, его величеству учителю приходится вкладывать огромный труд, чтобы перенаправить мысли этого молодого человека в разумное русло. Вот эта миссия ваша, за вас это никто не сделает. Республикада 2030 елга кадәр Татарстан агросәнәгать комплексен үстерү стратегиясе барлыкка килә. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов мөһим документка кушылырга кушты. Коллегия Татагроэкспо масштаблы агротехнология кысаларында узды. Это очень нужный и важный документ. Хорошая аналитика сделана в части, где мы находимся, куда нам дальше двигаться. Поэтому я поддерживаю эту стратегию. Надо разработать и принять. Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны республиканың Питрәч һәм Тәтеш районнарында булды. 5 ел элек Россия президенты Владимир Путин башлап җибәргән милли проектлар муниципалитетны танымаслык итеп үзгәртте. 780 урынлы 4 балалар бакчасы төзелде. Лаеклы ялдагы халыкка хастаханәгә йөртү өчен автотранспорт барлыкка килде. Үзәк район больницасына ремонт ясалды. Заманча медицина җиһазлары кайтарылды. Бу республикада 2 зур заманча мәктәп һәм туучылар саны уңай булган бердән бер район. Шуңа күрә аның Татарстан муниципаль берәмлекләренең социаль-икътисади үсеше рейтингында 5-нче урында булуы да гаҗәп түгел. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов волонтер Фәрит Гыйльфановка Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хатын тапшырды. Фәрит Гыйльфанов 75 яшендә автомобиль дискларыннан торган йорт ишеге алдында буржуй мичләр ясый. Алар утын белән җылытыла һәм 50 квадрат метрга кадәр мәйданлы бинаны җылытырга сәләтле. Волонтерга шулай күршеләре һәм битараф булмаган кешеләр ярдәм итә. Ул гыйнвар урталарында Луганск халык республикасыннан кайта. Анда кабат шәхсән үзе гуманитар йөкне узата бара. Узган ел волонтер 100-гә якын мич әзерләгән. Махсус хәрби операциядә катнашучыларына аның йын ыек башлар бәйләүче иптәше дә ярдәм итә. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Гыйльфанов исеменнән инициатива һәм ярдәмчелек шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларга зур өлеш керткәннәре өчен ихлас күңелдән рәхмәт сүзләре җиткерде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Балалар җәмәгать транспортында үз үзләрен тота беләләрме? Хәү-хәтерләр килеп чыкмасын өчен нинди таләпләрне үтәргә кирәк? Шушы көннәрдә Актаныш районында яшь юл хәрәкәте инспекторлары район юхади хезмәткәрләре белән берлектә юлларга чыкты һәм балаларга автобуста йөрү кагыйдәләрен искәртте. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназияның яшь юл хәрәкәте инспекторлары укучы балаларны автобусларга утырта. Автобуста йөрү кагыйдәләрен укучыларга еш аңлата яшь инспекторлар. Кичкенәләр белән тәрбияви чараларны да еш оештыралар. Водительнең игътибарын читкә юнәлтмәскә, автобуста тавышламаска. Салонда тәртипне бозмаска, кулларны, аякларны тәрәзәдән чыгарып, шүпләр ыргытмаска. Алмаз Ханов автотранспорт предприятиесендә инде 33 ел хезмәт куя. Соңгы берничә елын ул мәктәп маршруты буенча балаларны йөртә. Балалар иминлеген беренче урынга куеп, барлык юл кагыйдәләрен үтәп йөрергә тырышабыз ди үзе. Реминнәр киюендә иң беренче дөрес җирдә туктау, барса да таләпләргә туры китереп бирибез.
Мәктәп маршрутлары буенча йөрүче автобуслар район юхиди бүлегенең дә һәр вакыт игътибар үзәгендә. Алар тарафыннан автобуслар даими тикшерелә. Мәктәп автобуслары регуляр рәвештә безнең яктан тикшерелеп тора. Аларның техник халәтләре. Яшь юл хәрәкәте инспекторлары белән уздырылучы мондый чаралар зур әһәмияткә ия. Район юлларында йөрүче балаларның иминлегенә игътибарны киметергә ярамый ди юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсе хезмәткәре. Барлык балалар да минем биргән сорауларыма төгәл матур итеп җавап бирделәр. Ләлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Бал кортлары кышын нишли. Җәйкене чәчәктән чәчәккә кунып, бал җыючы бөҗәкләргә салкын фасылда да тиешле карау кирәк. Бал кортларының үзенчәлеге алар кыш көне дә, җәй көне дә уяу, кышкы йокыга талмый. Бу районның Карлы авылында 25 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнүче Илдар Галимов аларга кышлау өчен махсус урын да ясаган. Тулырак Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин репортажында. Менә алар кырыйларына пенопласт куелган, өстенә чүпрәк мендәрләр ябылган ояларда кышлыйлар. Умартачылык белән ныклап шөгыльләнүче Галимовлар бал кортларына кышлау өчен махсус бина ясаганнар. Анда ояларны төзеп куйганнар. Кирпеч өй иркен һәм кыры. Бар җире томаланган, анда тиешле температура торсын диләр. Минем уйлавым буенча мартага комфортный салкынлык ул 15-20 градус. Менә шундалар, менә тыныч утыралар. Возмущаться итмеләр. Менә шушынардан хәзер тагында җылырак булса, монда уже бик кирәп җырмыйбыз совсем. Галимовларда бүген 37 баш умарта. Икеләтә күбрәк булганы да бар. Туган авылга кайтып төпләнгәч кызык өчен генә 2 ыядан башлаган эшләре шулай үрши. 3 елдан 3 елга нәсел алмаштыралар. Хуҗа барлык тоту шартларын китерү өстенә кортларны профилактик дәваласаң, дөрес ашатсаң, алар үлми һәм күп бал бирә дип бара. 1 тоннадан 2 тоннага бал җыябыз. Ну, и бал сухаралла вис сатылып бетә. Аңлашылганча, умартачының эше ел әйләнәсе бетми. Яз җиткәч мәшәкать тагын да арта. Кортларны тагын бер кат тукландырасы, ачык һавага чыгарасы, күндерәсе, кыш чыккан ыяларны бернинди химия кулланмыйча яхшылап чистартасы. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Нәҗип Җиһанов исемендәге Мирас 9-нчы татар музыкасы фестивале ачыла. Концертлар Салих Сәйдәшев исемендәге зур зал сәхнәсендә уза. Быелгы фестивальдә кемнәр катнаша? Бу турыда алдагы язмада. Республикабызның зур концертлар залында Нәҗип Җиһанов исемендәге 9-нчы Мирас татар музыкасы фестивале кысаларында берничә чара уза. Фестиваль уникаль. Бик күп кенә проектлар арасында Мирас татар музыкасының бердән-бер фестивале булып тора. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта яхшы таныш булган әсәрләргә без яңа күзлектән карарга тиешбез. Юкка гына фестиваль Мирас дип аталмый. Ул барлык буын композиторларны, нигез салучылардан алып, хәзерге яшьләргә кадәр үз иченә җәлеп итә. Все ваши вопросы, они как раз показывают, насколько много функций ожидается от этого фестиваля. Сезнең Мираска, яшьләргә ярдәм итүгә һәм премьераларга бәйле барлык сорауларыгыз фестивальнең күп төрле бурычлары турында сөйли. Фестиваль камилләшер, форматлар үзгәрер дип өметләнәбез. Фестиваль 2015 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Академиясының симфоник оркестры сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Александр Сладковский тарафыннан оештырыла. Фәнни иҗади җитәкчесе профессор, Казан консерваториясе ректоры Вадим Дулаталиев. Тамашачыларны быел 7, 10 һәм 14 февральдә көтеп калалар. Фестиваль татар музыкасы сәяхәте концерты белән ачылып китә. Танылган композиторлар классикларның иң яхшы әсәрләре яңгырayacak. Александр Ключеров, Борис Трубин, шулай ук замандаш композиторлар Рәшит Калимуллин, Резда Ахиярова, яшьләрдән Эльмир Низамов әсәрләрен ишетеп була. Традицион рәвештә фестивальнең афишасында бары тик премьера концерты да урын алган. Биредә яңа буын композиторларының музыкасы белән танышып була. Ә кайберләре фестиваль өчен махсус язылган. Мәсәлән, Миләүшә Хайруллинаның «Каллиграф» симфоник әсәре. Мирас фестивалендә яңгырау яшь композиторлар өчен бу беренчедән зур җаваплылык һәм зур мөмкинчелек тә. Александр Витальевич Сладковский менә шундый тәкъдим, шундый
Мөмкинчелек миңа биргән өчен мин бик рәхмәтле һәм Вадим Робертович Дулаталиев шундый зур фестивальне ясау өчен, җиткерү өчен без әлбәттә бөтенебез бик рәхмәтле. Багышлау концертын лаеклы тәмамлау дип атарга мөмкин. Кичә ике композитор юбиляр Фәрит Еруллин һәм Шамил Шәрифуллинга багышлана. Тамашачылар Еруллинның Шүрәле балетынан өзекләр һәм Шәрифуллинның җыен оркестр өчен концертын ишетәчәк. Главный фестиваль татарской музыки. Ну вот как я его вижу, и с большим количеством функций. Бу татар музыкасының төп фестиваль булырга тиеш. Бу фестивальне география буенча гына түгел, социология күзлегеннән дә карарга кирәк. Яшьләр, өлкәннәр, республикабызда, Россиядә, чит илләрдә музыка яратучылар, булар барысы да төрле тыңлаучыларны клашласын иде. Ничек үсәчәген әйтүе кыен. Төрле стратегия булырга мөмкин. Максатлар куелачак һәм мин ышанам, алар хәл ителәчәк. Фестивальдә Лада Лабзина, Сөмбел Кыямова, Айрат Ганиев, дирижер Василий Валитов, Ринат Халитов катнашачак. Кадрия Мирсиапова, Алия Галиуллина, Эльза Ахмәтҗанова, Татарстан яңалыклары. Келесі видеозмабыз Кукмара районының Вахитов авылында гомер итүче, менә инде 30 елдан артык тимерче булып эшләүче Ринат Габидуллин турында. Тимерче иң борынгы, катлаулы һәм күп кырлы һөнәрләрнең берсе. Әлеге эшнең үзенчәлекләре турында Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева язмасында. Бу чүкеш, мисал чүкеш губалды. Мисал кыскаш Тимерне аларга әйтеп. Тимерче иң борынгы һөнәрләрнең берсеннән санала, чөнки элек-электән алар һәрбер авылның диярлек иң хөрмәтле кешеләреннән саналганнар. Вахит авылында гомер итүче Ринат Габидуллин да 30 ел гомерен тимерче һөнәренә багышлаган. Минем нәселдә дә бар тимерче сәләте. Минем бабам тимерче булган борынгы абыем да бар, абыем тимерче булган уста. Тимерче сүзләре буенча хуҗалыкта кулланыла торган техниканың иң кечкенә җайламасын ясар өчен дә күп вакыт һәм физик көч таләп ителә. Аны җайлап сукмасаң, отдача бирә, теге кулына урттыра. Я тимерне үз нигенә кыздырып бетермәсәң, шулай җайлап суып, җайлап шисең. Бүгенге көндә машина трактор парклары заманча техникалар белән баетыла. Чит ил техникасының детальләрен табу хәзер авыр. Шуңа күрә заказ кайтканны озак көтмәс өчен Ринат Габидуллин агрегатларны ремонтларга һәм детальләрне дә үзе ясарга тырыша. Аның сүзләренчә, тимерче һөнәре бүгенге көндә бик сирәк очраса да, ул үзенең актуальлеген киләчәктә югалтмаячак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Шаллыда Җәмигъ мәчетен төзү дәвам итә. Проект нигезендә ул Татарстанда иң биек мәчет булырга тиеш. Җәмигъ мәчете иганәчеләр акчасына төзелә, аның гомуми мәйданы 6500 квадрат метрны тәшкил итә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Чулпан, хәерле көн, исәнмесез. Бүген без Казанда эшләп килүче бердән-бер яшь модельерлар мәктәбендә булып кайтырбыз. Кызлар әниләре белән бергәләп, тәҗрибәле остазлары кул астында үзенчәлекле милли киемнәр иҗат итү өстендә эшлиләр. Уникаль проект турында безнең видеоязмабыз булыр. Гаилә елы уңайыннан психология белгеченнән аңлатмалар көтәбез. Бүген уңай фикерләр көне. Тамашачыларга бүген матур уйларына юлдаш булсын дигән теләктә калып, экраннар янына аларны көтеп калабыз. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин синнән дәрес алмадым. Аз гына соңга калдым. Шулайда тормыш сабагын мин башлап синнән алдым. Син башлап хәреф ирәттең. Әлифне, яңа алифен, тукайлы, җырлы, шигырьле дөньяга әйдәп керттең. Ул чакны телевизорда, кинода телең булды. Телеңнән күчкән бар нәрсә гомерлек белем булды. Сөйләгән әсәрләреңне күңелдән әле беләм.
Мавыктым гомер буена мин синең фәнең белән. Тукайлы, җырлы дәрескә кергәндә иртән килеп, һәр вакыт әни остазым ияреп керә кебек.